Рахмани Рахим. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммади ва асхаби аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дәвам итәбез Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатларын. Тагын кабатлыйбыз, безнең үттек исеме Аллаһ Тәгалә, Аллаһ дигән исеме, Ар-Рахман дигән исемне, Ар-Рахман шәфкатьле дигән сүз. Аннары Ар-Рахим исеме үттек, Рахимле дигән сүз. Аллаһ Тәгаләнең Әл-Мәлик исеме үттек. Аллаһ Тәгалә патша. Әл-Куддус исеме. Аллаһ Тәгалә бөтен яратылган нәрсәләргә ошаудан ерак. Әс-Сәлам исеме. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең әйттек инде 99 исеме бар. Менә хәзер шушы исемнәрне үтәбез. Әс-Сәламу. Аллаһ Тәгалә җитешсезлек һәм гаепләрдән, начар эшләрдән сәламәт булган, сәламәтлек бирүче зат. Җәннәт, җәннәттәгеләргә исәнлек һәм иминлек биреп, аларны куркудан саклаучы дигән мәгънәсе дә бар. Аллаһ бер вакытта да явызлыкны теләмәс. Ягъни теге дәресләрдә әйттек инде, то что Аллаһ Тәгалә җәннәттә полностью безгә иминлек бирәчәк иншаллаһ. Анда бернинди сугыш та булмый, бернинди талаш та булмый, анда авыртулар да булмый, анда эссе дә булмый, суык та булмый, анда кояш та булмый. Ә кояш булмагач ничек без яшибез дигәндә, анда Аллаһ Тәгаләнең Аль-Гарш тахытының нуры, нуры чыгар дигән инде, шуннан яктыртып торыр. Ягъни кояш ул бу дөнья өчен, бу дөнья өчен файдасы да бар аның, авыр, аның авырлыгы да бар. Ягъни авырлыгы бар кояшның, то что ул эссе астында э, эсседә өсте, теге күләгә булмаса авыр торырга. Ә җәннәттә андый әйбер булмый. Җәннәттә кояш булмый, Аллаһ Тәгаләнең тахаты булачак, шуннан нур чыгачак дигән инде, җомахта иншаллаһ. Аннары җәннәттә әйттек инде, һәрбер кешегә 33 яшь була. Анда эләксә кеше, керсә кеше, аңа анда беркемдә дә карт булмый. Бу инде конечная стадия безнең анда эләгер өчен кайбер теге юллар үтәргә кирәк. Беренче дөнья, дөньяда сынаулар үтәсе. Биш вакыт намаз укысы. Биш вакыт намаз да ул кешегә сынау булып санала. Чөнки аны үз вакытында үтәргә кирәк, тәһарәтен алырга кирәк. Кай вакытны чит шәһәргә дә китәсен, анда да вакытында укырга кирәк. Анда Рамазан айда ураза тотарга кирәк, тоже үзенең э, авырлыгы бар. Ураза тоту теге алай каты бик җиңел түгел. Зәкәтен дә түләргә кирәк байлар инде. Хаҗын да үтәргә кирәк, ул да бик җиңел әйбер түгел. Аннары Аллаһ Тәгалә монда сынаулар да бирә. Кемгәдер сынаулар килә сәламәтлек аркылы, кемгәдер бәла-казалар аркылы килә. Менә шушы сынауларны без үтәбез инде дөньяда. Аннары кабердә үтәсе бар әле э, ике фәрештәнең өч соравын. Раббың кем, динең нинди, пәйгамбәрең кем? Анда өч сорауга җавап бирә алсак, безгә кабердә җомахтан ишек ачылыр, иншалла, анда рәхәттә ятабыз. Аннары кабердән соң кыямәт көне бар. Кыямәт көнне булачак 50 мең ел. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, 50 мең ел була ди. И бөтен кеше шәп-шәрә килеш чыгар, Аллаһ каршына басар. Анда өч имтихан көтә. Әйттек инде, беренчесе гамәл дәфтәрен бирәләр. Без инде гамәл дәфтәрен көткәндә бер хәзрәт сөйли, мәсәлән, карыйсың, теге кешегә ун яктан бирделәр, теге кешегә ун яктан бирделәр. Син дә көтәсең. Син дә теге кайгырасың, кайсы яктан биреләр микән гамәл дәфтәрен дип. Анда уже сиңа теге соңгы юл бит инде, анда уже сиңа билгелиләр, оҗмахкамы син, тамуккамы син инде. Син уң кулны протягивать итәсең тегендә, команда юк та юк, юк та юк. Кая андары бер биргәч, инде андары бик каты сөенәчәксең иншаллаһ. Но ун яктан гамәл дәфтәрен бирсен өчен ул вакытта кирәк күп итеп изге гамәлләр кылырга инде. Гөнаһлардан сакланырга. Икенче имтихан әйттек инде, анда үлчәүгә куялар безнең гамәлләрне. Ун як басса, Аллаһ Тәгалә әйтә, җомахка керә ди, сул як басса ди, тамакка керә ди. Анда үлчәү булачак. Анда үлчәү булачак, менә безнең бу дөньяда аптекта самый теге до мелочей үлчи торган үлчәүләр бар инде. Ә бу Аллаһ Тәгалә каршында тагын да до самых до самых мелочей дип килә инде. Коръәндә килә, э, Зәлзәләр сүрәсендә кеше ди, анда бер кечкенә генә тузан бөртеген изгелек кылса ди, күрер ди. Ягъни бу дөньяда изгелек кылса, кечкенә генә бер тузан бөртеге күрер ди. Тузан бөртеге начарлык кылса ди, күрер ди кыямәт көнендә инде. Һәм бер аятта килә, бер кемгә дә гаделсезлек кылынмас дип. Аллаһ Тәгалә гадел. Гына, бер гөнаһка кылсан, бер гөнаһ яза. Но со изгелек кылды икән, ул вакытта Аллаһ Тәгалә гадел генә түгел, монда инде килә Аллаһ Тәгалә рәхмәте. Уннан алып 700 хәтле һәм аннан да күбрәк савап бирәчәк. Но Аллаһ Тәгалә әйтә, иллә дә мәгәр уразадан башка ди. Ягъни уннан алып 700 хәтле саваплар булачак, иллә дә мәгәр уразадан башка, ураза өчен ди, мин аны үзем аерым түләчәкмен ди. Чөнки ул үзенең шахвәте минем ризалык өчен калдырды ди. Үзенең ашавы минем ризалык өчен калдырды ди. Үзенең э, эчемлеген минем ризалык өчен калдырды ди. Ураза тотучының ике сөенече бар, беренчесе ифтарда авыз ачканда, икенчесе Раббысы белән очрашканда дип килә. Шушы хәдистә килә, ураза тотучының э, авыздан чыккан ис, ул без, без э, начар ис чыга инде ул. Анда потому что төрле процесслар үтеп, ашказаннан ниндидер выделяться итә начар ис. Менә бу начар ис ала кашында миск исеннән дә тәмлерәк дип килә инде. Менә бу теге ураза буенча инде. Аннары өченче имтихан әйттек инде, сират күпере үтәсе була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, сират күпере дие, Э, кылычтан да үткенрәк, чәчтән дә нечкәрәк дип килә. Анда ул җирдән ул күпер җәннәткә алып бара торган аста тамук кала дигән инде. Кемдер аны яшен тизлеге белән үтәр, кемдер тәпиләп үтәр, кемдер үрмәләп үтәр инде, кемдер уртада мәтәлеп төшеп китәр тамукка. Аннары шушы күперне үткәч, тагын бер күпер көтә, Аль-Кантара күпере. Анда инде шушы күпер алдыннан мусульманнар, которые прошли шушы күперне, Бер-берсе белән инде бахиләшәләр, ризалашалар. Кем нинди кем рәнҗеттеме, савап китә, гөнаһ китә, менә шундый инде булачак взаиморасчет. Аннары гына оҗмахка керәбез, иншаллаһ. Оҗмахка иң беренче керүче булачак, беләсезме кем? Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм килеп шакыр Ә ул оҗмахның ишеге дип килә, анда у, анда ничәдер мең километр, безнең километраж белән санасан инде. Фәрештәләр сорарлар анда, кем дип. Мухаммад саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте, Мухаммад ибн Абдулла дип әйтер. То есть Мухаммад Абдулланың улы. Карагыз, менә монда Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләмнең нәрсәле, ничек дип әйтәсе, түбәнчелеге дип әйтәбезме инде, теге үзенсен үзен тәкәббер тотмый беркайчан да. Ул әйтми, мин пәйгамбәр дип, Аллаһ Тәгалә илчесе дип әйтә, Аллаһ Абдулла улы Мухаммад гади гына әйтә. И анда фәрештәләр әйтәләр икән, кер дип, чөнки сиңа рөхсәт керергә дип инде. Ишекләр, ишек ачылыр, иҗмакка кереп китәрләр дигән инде. Иҗмакта кеше үзенең урынын Үзенең йортын тизрәк табар бу дөньяда караганда дигән инде. Менә бу дөньяда без э, мәчеттән чыксак, үзебезнең йортка юнәлсәк, без анда тиз табабыз инде. Оҗмахта кеше үзенең йортын тизрәк табар дип килә инде. Хәдисләрдә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, оҗмахның иң түбән дәрәҗәгә кем эләгә икән, аңар йорт бирелер, 2000 ел да аны урап чыга алмаячак дигән инде. Зур йортлар бирелер иншаллаһ. Ул йортлар кидә стенасы аның алтыннан булыр. Штукатуркасы миск булыр дип килә, мускус дип килә инде. Эчтә анда э, теге жемчуглар булыр дип килә хәдисләрдә. И кеше шушы йортта яшәр иншаллаһ. Янда бер ни кайгы да, бер ни хәсрәт тә булмас, бер кайчан да авыртмас ул анда, бер кайчан да куылмас дип килә. И кешенең ләззәте, рәхәте көн саен артыр. Но иң самый зур ләззәт оҗмахта нинди була ул, беләсезме? Ишкәне бармы? Самый зур ләззәт. Шушы рәхәтлекне, ләззәтне кеше сизсә, бөтен оҗмахтагы рәхәтлекне онытыр дип килә. Белмисезме анда нәрсә ул? Аллаһ Тәгалә белән, Аллаһ Тәгаләне күрү, аны белән сөйләшү. Самый зур рәхәтлек. Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен Аллаһ Тәгаләне күрергә, аны белән сөйләшергә. Аллаһ Тәгаләне күрү, уйлап, уйлап карагыз, Аллаһ Тәгалә сине ана карнында бар кылды. Дөньяда ризыклар биреп тора сиңа. Аллаһ Тәгаләнең патшалык бөтен кулында, Аллаһ Тәгаләнең кулында бөтен әйбер инде. И син турыдан-туры Аллаһ белән сөйләшәсең оҗмахта. Но кемгәдер ул айга бер эләгер аны белән сөйләшергә. Кемгәдер атнага бер, кемгәдер көн саен. Кемгәдер, может, постоянно булыр, иншаллаһ. Зависимости кешенең изгелекләренә карап, инде шуңар карый инде ул. И кеше теге дөньяга баргач өч төркемгә бүленә. Коръәндә килә инде. Оҗмахтагы кем оҗмахка керә, ике төркемгә бүленә. Тамукка керә, өченче төркем инде. Оҗмахка керә торган ике төркем. Беренчесе төркеме, который только фарызлары гына үтәде. То есть фарыз намазны үтәде, аннары фарыз уразаны тотты, өстәмә эшләмәде. Ул да оҗмахта була. Но аның положениесе әзрәк астарак. Ә кем тагын өстәмә эшләде гамәлләрне? Сөннәтне укыды, нәфилләрне укыды, изгелектә тырышты, уку укуга йөрде, таравихларга йөрде, башка кешеләргә ярдәм итте, постоянно изгелектә булды инде. Ул өченче төркемдә булыр, аның положениесе җомахта өстәрәк булачак иншаллаһ. Җомахның сигез ишеге булачак. Сигез ишеге бар. И шуның берсен ишеге Ар-Руян дип атала, ураза тотучылар өчен инде. Кыямәт көнендә анда глашатай әйтер, ураза тотучылар бармы дип. Ураза тотучылар басарлар. Оҗмахтан бер ишек ачылыр, Ар-Руян дигән. Ураза тотучылар анда кереп китәрләр. Алар кереп киткәч, ишек ябылыр, япканнан соң аннан беркем дә кермәс дип килә хәдистә. Менә оҗмахның ишекләре 8, тамыкның ишекләре 7 дип килә инде. Тамыкның иң өстәге дәрәҗәдә мусульманнар булачак. Андары астарак э, христианнар булачак дип килә, ягудлар булачак. Иблис та дүртенче дәрәҗәдә ялгышмасам. И иң самый түбән дәрәҗәдә мунафиклар. Мунафиклар икейөзлеләр инде. Тыштан мусульманлыкны күрсәтә, эчтә кәфер. Менә бу икейөзлек. Ул Аллаһ Тәгалә әйтә, аларның положениесе кыямә анда тамукта самый түбән дәрәҗәдә булыр ди. Самый авыр газап аларга булыр дип килә инде. Бүгенгә булды. Субханакалла бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.